Хөрмәтле дуслар, biz Удмуртия Республикасы Можга районының бердән-бер татар авылына, Сасмак авылына килдек. Һәм сезне бу авылдагы тормыш белән таныштырырга уйлыйбыз. Үзләрен мөселман дип санаган күп кенә кешеләрнең ата-аналарына карата булган мөнәсәбәтләре бик аяныч. Кемдер әтисе я әнисе белән бөтенләй аралашмый. Kimdir aralashsa da, onlarni so'ng'a so'kmay, hatto misqil ite. Kimdir misqil itmagan holda da, ular bilan motor itib сөйләшмәй. Qur'onni butunlay o'qimagan bo'lsangiz da, o'ylab qarang hali. O'z ati-anisin hurmat etmagan kishi nechuk seni amini hurmat etsin? Bu meçhitimiz bizden tüzüldü 26 yıl elek. Şuşunda emnetre bizden yes var Talgat abıyımız. Buna şuşunda yürüyor meçhitimizge Talgat abıy ilgiden bunda koyar. Emnetre şuşu presidenti bulup işlegen vakitlarında birgelep atiler bilen şuşu oksakallar yabıştılar meçhitini tüzülge. Tüzüldü neçe yıl? 2 yıl, 3 yıl, bir şeyde cidkiri bitirdiler. Менә сезнең авыл Можга районында бердән-бер татар авылы, шулай бит? Кызганыч, кешеләр китеп бетә, яшьләр калмый. Моның сәбәбе нәрсәдә? Эш юк, самый главный. Эш булса, кеше яшьләр дә калыр иде. Эш булмаганлыктан пенсионерларга эш кирәкми, пенсионерлар торалар. Әзгенә калды менә күрше авылына йөрибез эшкә. Сез әле пенсиядә түгел. 7 ай калып бара. 7 ай. Путинныкына отрабатывать итәбез. Сезнең исемегез ничек? Багзанур. Пекарня буш тора. Бу пекарняда да эшләргә кеше юк диделәр. Юк да, юк. Милләт хуҗасы. Киләчәкне ничек күз алдына китерәсез? Киләчәк авылныңмы? Әйе. Гомумән үзегезнең авылның Бетә. Авыл. Яшьләр китә, бернинди перспектива юк монда. Яшьләргә кирәк аларга, үзегез беләсегез. Кайда отдохнуть, где посидеть. Эшләсләре килмәй, эшләмиләр. Бит сезнең авыл шуның хәлле матур җирдә урнашкан, бөтен яклап урман. Да, Аллаһка шөкер, безнең матур авыл. Прутлар бар, урманнар бар. Бу авылга ничә ел тарихын белмисезме? 110-мы? 120'den артык булган. 125 булырга. Ничә бу авылга безнең? Ничә ел бу? 1880 елларда килгәннәр. 140. Кайдан күчеп утырганнар? Киров өлкәсеннән Сосмак авылы, 5 ират, әбиләр бабайлар сөйләгән буенча инде 5 ират килгәннәр, монда яңа җирләр эзләп. Аларга бу урын ошаган. Димәк, монда су булган, су. Шишмәләр булган. 500 метр арасында алар 5 шишмә булган. Вот әбиләр сөйләгән буенча инде. И кара урман булган. Аларга монда ошаган даган, алар монда шул урман кисеп, гаиләләрен алып килеп инде үйләр төзеп, яшәргә ябышканнар. Бу шишмәнең тарихы авылның тарихы белән бергә бәйләнгән инде. Килгәч инде элек әбиләр бабайлар шул безнең суны ошатканнар, су, монда су булган. 200 араларында инде әйткәнчә 500 метр араларында 5 шишмә булган. Яны алар саклаганнар инде, саклаганнар. Хәзерге вакытта менә шушы шишмә генә калды инде безнең тегеләре бетте, элекләре. Менә әле әбиләр сөйләгән буенча безнең менә монда где-то 4
100 metrda diye bu su ağın boyunca barıp izgiler şişmesi var. Onda bir orundan jide şişme diye adlandırılan çıkarlar. Ул жерге барып булмый. O жерге hazır barıp bulmuyor onda başkanıydı. Сасмак авылының библиотекасына кіребіз. Саумысыз, ассаламу алейкум. Нишек хәлләрегез? Біркие отабыздарымы. Галиева Мәсғуда Гараевна екінші саспақтан көшіп келгендер мұнда. Мұнда отырғандар солай көшіп, бірнеше кіші. Онdan ауылға айленген енді. Хәзер авылда ничә кеше яши? Ауылда әз енді. Әбилерділер яшьләр жоқ, яшьләр әз. Китеп беттеләр. Китеп беттеләр, балалар китеп бетті. Менің мына 5 балам бар, бірсі мұнда тұрадыр. Ансы өлді қадыр, қаза бітірділер. Бірсі Ленинградта тұра, бірсі Кировта тұра, Ямыл ауылында. Ауылда қалучы булмады. Ауылда менің мұнда қалушы жоқ. Бірсі Мажарда тұра малайым, бірсі тоже қояғы сашлы. Сезне үзләре белән алып китергә теләмиләр. Жоқ, мен де қояға үзімнен жатырым. Сезнең янда апа кем? Мұның янда тоже. Bilmezsen işitmeyeyim, çıkarıp bırakayım neden? Исемегез ничек апа? Gayşe. Гайша апа сезгә ничә яшь? Nişek dedi? Неше яш дейсің а? Neyme? 34. yılga nice bulasın? 18. Сезнең бердән бер культурный үзәк инде библиотека җыеласы. Менә шушындагына инде безнең, менә шушынса бандис, монда библиотека. Менә шушындагына Безнең исәнмесез? Сез кем буласыз апай? Мен Нурислам була менің исемім. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Үзегезгә таныштырсагыз иде. Минем исемім Алсу. Мен келген күйеуге келген кіші мұнда. Сасмак авылына. Сасмак авылына. Сез қайдан келдіңіз? Мен Кировский областан. Субханалла. Нинди ауылдан аннады? Красная Поляна, поселок Красная Полянадан. Татар авылы манда да? Анда түрліше. Сіз келген Сіз килен болып келдіңіз. Ничек мұнда сасмак егетләре? Әйбәт, альхамдулилля. Демәк, сезне монда хәле алып килерлек булгач инде шук егетләр булганнар, шулаймы? Шулай инде. Шук, бик шук булганнар бар. Минем кызым баралар укыйлар Ижевскида. Эшлиләр укыйлар шунда. Мәктәп юктыр авылда? Мәктәп юк, миндә генә мәктәп. Монда 10 километр. Машина йөртәм аларны? Автобус белән җитәләр балаларны. Ну, балалар юк инде, практически бөтенесе яшьләр киттеләр укырга. Авылда ничә калды йорт? Ну, монда бик күп түгел инде, бер ничә кеше яши монда, Фазия апа, бик күп түгел йортлар. Ну, кайсы үләләр инде, кайсылар инде китәләр шәһәргә ташлап. Ну, шул җәйкенең генә кайталар инде менә. Шуның хәле ерак аралардан килгән инде сезгә Казан күчтәнәчләрендә йөргән Сиенбикә журналы. Яздыра аласыз сез? Казан белән бер элемтә була сезгә. Рәхмәт ясың. Менә Сасмак авылының тарихы шушы музейда чагыла бугай. Мин Салахиева Халидә Мөхәммәддин кызы. Мин шушы авыл кызы инде, авылда туып үстем. Укыдым, менә эшлибез инде, библиотекада эшлим, 10 ел инде эшлим. Булай мин медучилище бетердем, фельдшер. Бу әйберләрне җыйдык, сорагачтым, кешеләр алып килделәр инде. Кемнәр моны чикте? Үземнең әнкәйнекен алып килдем. Монысы Фирдәүс апа безнең авылдагы инде үскән ниләр. Менә бу тоже әнкәйнеке. Буларны Фирдәүс апа бирде. Әлеге бит инде бик шиккәннәр кызлар. Хәзер генә бит телефонда утыралар. Хәзер генә керосиновый лампаларына тора. Кремка бу кушиннар инде шундай. Китапханәдә татар китаплары бармы сезнең? Татар китаплары бар. Безнең вообще фонд 3000-гә якын. Аның 300 татар китаплары. Татар китапларын укырга теләүчеләр бармы?
Укыйлар инде, укыйлар. Но особенно күп безнең менә бүтән авылдан безнең библиотекарлар сорыйлар миннән. И оларга алып барып бирәм. Әссәламу алейкум, исәнмесез? Алейкум ассалам. Үзегез белән таныштырсагыз иде. Минем исем Илсур булам мин. Минеке Алсу. Сез бу йортның хуҗалары инде. Ничек авылда тормышлар? Әйбәт турабыз. Әйдәгез керәбез, мин коймак пешереп аташа дигән. Сезгә процессын күрсәтермен. Бу сезнең беседка бугай. Бу безнең беседка, әйдәгез узыгыз. Әйдәгез. Монда туып үстем мин. Кияүгә чыктым. 94-нче елга шушы йортта күчтем, бер урамдан икенче урамга. Менә шулай яшәшем белән бергә хәзер яшәп ятабыз. Хәзер бит инде йортта пишләр сүтеп бетердек. Шуның белән пишсез булмый икән, пиш көмәкләре ашасы килә. Менә иптәшем салырга булды бакчада. Чын авыл пише булган бу. Чын авыл пише ие. Пиш согач. Пишкә йортта кирәк. Тегеләй булана бакчада пишкәне утыртып булмый, җил уйный. Кыймакны сез еш пешерәсезме? Ие, соңганы без пиш кыймакларын. Бойтактан инде пешергән юк, иде пишне булмагач. Бу көндәлек шулай эшлисезме, әллә зур бәйрәмнәрдә генә кыймакны пешерәсезме? Ошасыбыз килсә пешерәбез инде. Бәйрәмнәрне көтеп тормыйбыз. Бәйрәмнәрне обязательно инде. Гаиләгез турында сөйләсәгез иде. Без иптәшем белән бергә менә малай белән кыз уздык. Кызым үчеп китте инде менә. Малаем инде тормышка чыкты. Аның чыгыбыз бар инде 1 яшьлек. Кыз әле тормышта түгел. Онсы Казанда укый. Менә башта укып бетерде колледжка технологка. Хәзер институтка кирде инде. Алсу ханым, менә авылда эштә юк бит инде. Сез нәрсә белән шөгыльләнәсез? Безнең пекарня бар иде. Biz 8 yıl pekарня булды безнең. Менә без әле аны бу айны майда ябырга булдык. Эшләргә кеше юк. Пекарняда без ипиләр пешерәдек, окны да, кораны да, каравай да, баранкалар, батоннар, пирожкилар төрледән төрле. Сез аны Можгага илтеп сатасыз? Ие, Можга районы, Кизнер районына. Булай бик яратып ашыйлар ие. Кызганыч. Ие. Хәзер нәрсә белән шөгыльләнәсез? Хәзер без әле кешедән хәзер нитәбез, сөт алабыз. Безнең онсы инде электән инде хәзер онсы күбрәк пекарня хәтле инде бар ул. Авыллардан сөтләр җыеп, без аны сырзаводка тапшырабыз. Менә безнең 2 молоковоз бар. Шул 2 молоковоз инде җыеп йөриләр. Күрше авыллардан йөрттек инде ничә елдан бирле инде иптәшем yurtda inде günlerden, kuşavlardan gidiyor. Onda da indi hazır, işit olan foton kızlar indi pensiyaga çıkıp bittiler. Ne? Можга районы татарлары ничек яши икән? Менә узыгыз, карагыз. Сәнмесез? Сәнмесез. Исемең ничек? Гүзәлия. Гүзәлия, сезнең кызыгыз инде. Минем кызым бу. Казанда укыйм. Кайда укыйсың? Кооперативный институт. Булай еш кайтып йөрисеңме әнинең янына? Әтинең янына? Ну, почти здесь живу, можно сказать. Так, только на сессию. Заочно. Зилә, мин бу авылда яшәр идем. Ни өчен яшәр? Беренчедән монда бик матур табигатьтә, су, урман, кешеләре шуның хәтле әйбәт, кунакчылар, ил татарча гына сөйләшәләр. Нидән сөйлә, киләсе елга бу авылда уздырыла торган Сабантуйга киләбез дә тамашачыларыбызга бер шоу тамаша ясап күрсәтәбез. Булай кунакчыл булгач кимичә булмас инде. Алла бирсә. Киләсе булыр. Авылның яңа мәчете, уң якта иске мәчет. Бу мәчетнең тарихы бик кызыклы диләр. Сөйләгез әле. Бу мәчетне төзегәннәр 1890 елны беренче мөәзин булып Киров өлкәсеннән, Малмыш районыннан
Мөхәммәтшә бабай килгән. Бу мәчет 1930 елларда инде менә шул колхозлар оеша башлагачтан моны урыслар киләләр дигән манарасын кисеп төшерәләр. Шуннан соң мәчет булмый инде. Менә бу бинада була ясли була беренче, андан соң школ була, андан соң 1958 елдан бирле ата клуб иде. Ул клуб ябылды 1990 елны. И менә шул вакыттан бирле менә шушы бина инде ул буш тора. Симерде бетә инде менә тора хәзер. Менә Соснак авылында яшәүче Ильяс әфәнде, ул фермер. Исәнмесез? Исәнмесез. Әйтегез әле, сез кайчаннан үз эшегезне башладыгыз һәм нәрсәләр тотасыз? 2006 елдан бері эшлегендә сыерлар талрыйк, сыерларны бетердек. Хәзер атлар, тоналар, үгез. Сез шушы авылданмы үзегез? Үзем мин шушы авылдан. Ничек эшләр барамы? Бара, но авыр инде. Нишләп авыр? Хөкүмәт ярдәм итмиме фермерларга? Субсидиялар бирелмәде? Юк, бирмәделәр последниларны инде. Аз бирәләр. Иткә тотасызмы монда? Да, иткә тотабыз. Атларыгыз да бар? Атлар да бар. Нинди матур җирләр сезнең, Ильяс әфәнде? Бу атлар кайсы тукымнан? Тизалавызлар. Сезне таныйлар бу гаyatlар? Таныйлар. Чакырасызмы, киләләрме? Килергә тиеш. Чакырып карагыз әле. Кел. Сезгә ничә яшь? 51 була. Сезнең ничә бала? 3 була. Хатыныгызның исеме ничек? Надежда. Балаларыгыз кайда йөреп укый? Икесе Ижевскийда, берсе укый Асадовский совхоз техникумында. Бәлки аларның сезнең янда калып ярдәм итәселәре килер. Юк. Хәзер городта әйберләк, иркәнрәк торгачым авылда. Авылда эшләргә кирәк, вакытна юк, отпуск юк. Инде мин 2006 елдан бирле отпускка булган юк. Бу граф, бу айгыр, главный. Сезне бик яраталар, әнә бөтен атларыгыз килә җыела башлады. Миңа килә, мин куркам. Ул чыгарам дагы, жүрүләр дагы, дәләт күнгә кертәм инде. 22 бош. Коллар белән бергә. Ат тотуның бармы файдасы бераз? Пока юк әле. Үзегез дә ат итен ашыйсызмы? Ха? Үзегез дә Ну, кешедән. Буларны үрсетәм, суймыйм әле. Авыл буйлап сәяхәтебез дәвам итә һәм хәзер без 5 бала тәрбияләп үстергән апага кунакка керәбез. Менә бу бәләкәй генә йортта Гайша апа яши. Әссәламу алейкум, Гайша апа. Алейкум. Менә Гайша апаның нинди матур җыйнак өе, мичләренә хәтле бар. Гайша апа, ничек тормышлар? Булай әкрен, Аллага шөкер әле. Оякта йөрибез, малайлар карыйлар, киленнәр карыйлар, олар инде олар. Үзем Аллага шөкер йөрим булай. Ну, олар эшлиләр инде бөтен эшмәдәгән. Гайша апа, сез үзегез генә торасызмы бу йортта, әллә балаларыгыз белән торасызмы? Үзем генә диярлек түгел, 20 киләләр. Киленнәр, малайлар. Бер малаем монда тора инде, бүтәне нидә Можгада эшчесе. Бишауи бер сүлдә. Менә бу авылның шаулап гөрләп торган вакытлары бар идеме? Без ниткәндә яшь вакытта булды инде, бик күңелле, халык күп. Кичке уеннарга чыгып инде клубларда бөтенесе бик күңелле инде. Эштә дә күңелле инде. Эшләдек тә, ошадык та, уйнадык та дигәндәй. Сез кем булып эшләдегез? Доярка булып эшләдем. 42 ел дояркада эшләдем. 6 ел үгезләр карадым, 6 ел. Бер дә колхоз эшенә чыкмадым. Бер 3 көн чыктым бугай колхоз эшенә. Гел дояркада булдым да шул, аннары үгезләр карадым инде 6 ел. Пенсия күпме аласыз?
Пенсия күпме аласыз? 27 алам. Subhanallah maşallah. Şulay buğay, men bilmeyim degen. Soğuştan soğuk yıllarını hatırlıyorsunuz mu? O vakitte ağır idimi. Ağır indi o vakitte men eneler bilen birgeyim bitinde. Qaysı yoqda? Tege oluramda bulduk biz teginde. Sami oluramda eylektirdi. Bizning barmansında indi. Kiyego çıksın dedim. İktaşın bir geybet oldu. Bir geybet oldu. Bu arada babalarım geybet. Fənis abi aytdınız әле, менә шушы кичкенә генә йортта 5 малайга урын җитә идеме соң? Җитәдер иде. Менә тирә шуны әйтәм. Монда кровать торды. Әбием җыклады. Әби аяк башында мин җыкладым. Абиларым зуррак булгачын, алар изәндә я монда. Матрасын җәядер итте. Җыклыдыр шушында. Әтиләр тигәндә яталар, җыклар. Шулай торып менә яшәдек, үстек. Бер-беребезгә тиге бу мин монда ята, минем бурын бу дип, юк. Кем алдарак урынга менеп ята дагы, сәр шундай җыклыдыр инде. Мәктәптә монда укыдыгызмы? Алда. 3 классны гына монда укыдык тагын, калдыгы интернатта булдык инде. Татарча укыдыгызмы? Юк. Урысча, орларның теле генә юк, татар теле юк бездә. Kıymak pişirem de beliş pişirem. Düşmanlarının ilerini mında pişirem. Beliş kıymak mında pişir. Утынга ягамы? Утын анам da утын. Yiyip koyam tulay. Anamları ezer şağında şunda yağanda. Kunaklar koytkaç kınayını. Bolalar koytkaç. Pişiremin. Bulay uzun güne şağında. Tuğulayım da. 5 малайга нәрсәләр ашатадырыгыз ул вакытларда? Нәрсә туры килде, шуны ашадык инде, төрлесе булгандыр инде. Төрлесе шәке тормады Аллаһ шөкер. Биемем белән әнкәй белән 42 ел тордым. Мисың ортыгы да анар 6 ел, 50 еллап тордык инде. Бер тавышка килмәдек. Исән-сау яшәгез апа, без китәбез. Исән-сау яшәгез. Ярар алайса. Үзегез дә исән-сау йөрегез. Авыртмагыз, сырхамагыз. Куанып йөрегез. Хәтәр хукукларга юлыкмагыз. Уртмуртиядә яшәгән татарларның иләрен күрәсез. Менә шушындай тәрәзә кошагалары һәм кызыл йылдызлар да төшергәннәр. Бу өйдә кешеләр яши. Бу тирәдә инде урамның бу тирәләрендә ташланды йортлар. Күптән ташланганмы бу йортлар? Булар, алар бар. Ана тигесенеке дә бар, аның хуҗалары бар. Тигесе Украинада тора. Монсы Машгада китте. Монсында торалар, монда тоже кайтты. Йортлар сатыламы? Сатылырга йортлар юк. Сатыла торган. Бер генә йорт бар. Итә ул под вопросом. Сатырга сатмый берседәген көтәләр, нәрсә көтәләр? Кире кайтырга көтәләр. Шушы коронавирустан куркып, наверное, кайтырлар менә тирә авылга дип торалардыр инде. Быел гына кышкыны гына бетерә алмасалар, киләсе җәйгә тагын коронавирус булса, алар значит кайтырга планнары. Булай сатылмый бер җирдә юк. Менә шулай кеше яши дә бакыйлыкка күчә. Йорты җимерелә. Бу йортта сугыш ветераны яшәгән булса кирәк. Капка өстендә әнә йылдыз калган. Менә шушы йортыбыз Нәписе әбинең йорты. Шушында кияүгә чыгып, шушында гомер яшәде. Самый кортлы йорт шушы йорт инде безнең авылыбызда. Действительно, бүтән безнең юк. Монлар караганда бөтенсе яшьләр. Бу самый Борынгы булса да нык тора. Нык тора. Менә без үзебез дә барыбыз да шок катабыз шунлар. Торырга кайтучы юк. Юк. Хуҗасы бар, хуҗасы сатмый. Теләк белдерүчеләр бармы авылга кайтып төпләнергә? Булай бар. Саклану катыш моңсу хисләр белән без бу татар авылы белән саубуллаштык.